Хәерле көн, Дөнья студиясен караучы милләттәшләребез! Бүген бездә кунак бар. Кунагыбыз, эстрада җырчысы Илһам Шәриф. Хәерле көн, Илһам! Хәерле көн, исәнмесез! Илһам, менә Илһам Шәриф дигән җырчы бар, ләкин ул халык арасында теге бөтен ягынны, бөтен җырларны белеп бетермиләр дип әйтсәм, мин ялгыш булмастыр, әй бит? Ул синең тыйнаклыгыннан килә торган әйбердер инде. Әйдә, менә иң беренче үзем белән таныштырып кит әле, туган яклар белән. Башкортстан икәнен мин беләм. Башкортстан, Борай районы, Сәеткүрҗә авылында 78 нче елда 25 нче мартта туган кеше мин. Ә 78, ничә яшьтә буласың хәзер син? Мин 37. 37, тиздән юбилей килеп җитә икән, өч елдан. Аны 40 яшьне юбилей дип әйтмиләр инде, шулай бит? Илһам, менә җырга, моңа мәхәббәт, ул бит инде яисә гаиләдән килә, яисә туган яктан килә, бабай, әби, тамырлардан килә, менә сиңа җырга. Тамырлардан килә, әлбәттә, минем бабай, әби. Бабай минем бик каты Вятскида уйнаган кеше. Аннары соң әтием гомер буе сәнгать өлкәсендә эшләгән кеше. Әнием бик матур җырлый. Абыем бик матур җырлый. Гомумән алганда, гаиләбез безнең җыр-моңга бай. Син шуларны профессиональ сәхнәгә чыгаручы җырчы гына. Шулай бит? Җырчы гына дип әйтү дөрес түгел инде. Теге төп дәвам итүче, дәвам итүче, сәхнәгә чыгаручы. Менә җырларың еш ишетелә башлады соңгы вакытта. Мин теге Тәртип радиосында тыңлыйм. Еш ишетеләсең. Менә күбрәк җырлар иҗат итү өстендә менә нинди якка юнәлеш бирәсең? Халык җырларынамы, эстрада җырларынамы? Ну, халык җырларын да алам, аннары соң инде эстрада җырларын да алам. Хәзер, хәзерге вакытта инде ныклап эшли башладым. Бу эстрада һәм халык җырлары өлкәсендә студияләрдә күп йөрим. Аннары соң инде мин бит инде белгәнегезчә Хәмдә апаның теге продюсеры булып та йөрим бит инде. Әйе. Концертлар оештырабыз. Аллага шөкер, күмәкләшеп шулай матур итеп эшләр эшләп яткан көнебез. Илһам, менә җырчылар, җәйге вакыт, җырчылар өчен инде ул Сабан туйлар вакыты. Әйе. Менә быел Сабан туйларга нәтиҗә ясарга була инде, кай җирләргә барырга туры килде? Кайсы илләрдә яшәүче, кайсы җирләрдә яшәүче татарлар белән очраштыгыз? Быел инде без Коми СССРга бардык, аннары соң Казахстанга барып кайттык, аннары соң бардык инде Италиягә, чит илгә барып кайттык. Бик гомумән алганда Татарстанда инде, әлбәттә инде. Әйе, Татарстан авыллары, районнары. Авылларда инде бик әйбәт, бик күмәк, бик матур булды. Менә иҗатка сине нәрсә этәрә? Иҗат итү өчен стимул да булырга тиеш. Иҗат кешесе шундый бит инде, улай бит. Стимул булырга тиеш. Булмаса, иҗат туктала. Ничек дип әйтим инде, яшәеш, минем яшәү рәвешем шундый инде. Мин җырламасам, җырлый яши алмасам сымак тоела миңа үземә. Илһам, менә шул урында синең бер җырыңны тыңлап китик, аннан сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Ярый. Гомер көзе якынайган саен, Яшәү кадерен күбрәк аңлыйсың. Бергә узган гомер сукмагыннан Якын дусларыңны барлыйсың. Үткәннәрем кайта җырлар булып, Сагынмамын башка дисәм дә, Хәтер йөри эзләп дусларымны, Яшь гомерләр кайтмый дисәң дә. Хәтер йөри эзләп дусларымны, Яшь гомерләр кайтмый дисәң дә. Дуслар белән юлда узды гомер, Искә алыр матур көннәр күп. Бергә сүтеп гомер йомгакларын, Сезне уйламаган көнем юк. Үткәннәрем кайта җырлар булып, Сагынмамын башка дисәм дә, Хәтер йөри эзләп дусларымны, Яшь гомерләр кайтмый дисәң дә. Бер кайтасы иде үткәннәргә, Күрешәсе килә кабаттан. Язлар саен күңел очар коштай, Талпыныплар хәтер яңарта. Үткәннәрем кайта җырлар булып, Сагынмамын башка дисәм дә, Хәтер йөри эзләп дусларымны, Яшь гомерләр. кайтмый дисәң дә. Хәтер йөри эзләп дусларымны, Яшь гомерләр кайтмый дисәң дә. Яшь гомерләр кайтмый дисәң дә. Илһам Шәриф. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта җырчы Илһам Шәриф, сөйләшүебезне дәвам итәбез. Илһам, менә туган якка Башкортстан шактый ерак бит инде ул, уйлап карасан, бер уйлап карасан, бик якын сымак. Машинага утырдың да, кайтып җитәсең бер алты, җиде, сигез сәгатьтә. Ә кайта башлагач, шактый еракка җыела, чөнки эш мәшәкатьләре дә күп бит әле, тормыш мәшәкате дә бар. Еш кайтырга туры киләме туган якка? Анда кемнәр яши синең? Минем әтием, әнием, Аллага шөкер, исән-саулар, абыем, төп нигездә дип әйтмим инде, шул ук районда яшәп калды, өч баласы бар. Әтием пенсиядә, әнием пенсиядә. Исән-саулар, таза исәннәр. Но еш кайтырга туры килми. Менә Башкортстан якларына гастрольгә чыккан вакытта. Анда буласыз инде. Әйе, анда булабыз инде. Ә гастрольләрдә еш йөрергә туры киләме? Еш йөрергә туры килә, соңгы арада нык еш. Менә татар тамашачысы бит инде, төрле җирләргә барасыз, төрле җирләрдә чыгыш ясыйсыз, ничек кабул итә татар җырчы артистларын? Көтеп алалармы, яисә телевизорга чыгып җырлау ны күргәннән соң алар инде бик исләре китмиме? Концертларда булган вакытта начар дип әйтмим, бик әйбәт кабул итәләр. Аннары соң инде нәрсә әйтәсең килә, Башкортстан белән Татарстаннан менә чит төбәкләрне чагыштырып караганда, халык, халык тарафын әйтәм инде мин. Анда аеруча инде чит, чит төбәкләрдә аеруча кабул итү икенчерәк. Анда инде ничек торса, сагынып алалар анда. Монда Татарстан Башкортстанда икенчерәк барыбер. Мин шулай дип әйтер идем. Илһам, әйт әле, татар кешесе нинди булырга тиеш, синеңчә? Татар кешесе чиста, пөхтә, матур, дини һәм әйткән сүзен үтәргә тиеш һәрвакытта. Татар телен белергә тиешме ул? Татар телен, әлбәттә, белергә тиеш. Ансыз татар булып булмый шулай бит? Ансыз булмый инде. Илһам, рәхмәт матур әңгәмәң өчен. Иҗади уңышлар телибез. Алла бирсә, яңа җырлар белән сәхнәдә күрергә язсын. Яңа җырлар белән тамашачыны шатландырып яшәргә язсын. Һәм Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева белән бергә бер сәхнәдә җырлау ул улы зур бәхет. Җырларга теләүчеләр күптер, әле аны бөтен кеше булдыра алмый. Шуңа күрә чын күңелдән иҗат уңышлары, сездән матур концертлар көтәбез. Рәхмәт, чакыруыгыз өчен рәхмәт.